Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Коронавирус шигенә башлады, әмма чараларны йомшартырга әле иртәрәк. Яңа ел бәйрәмнәрендә эш ничек оештырылачак? Финишка күп калмады. Наил Мәхдиев 48-20 йортында шартлаудан соң ремонтланган фатирларны карады. Коронавирус шигенә башлады, әмма чараларны йомшартырга әле иртәрәк. Шалдам авыручылар республика күрсәткечләреннән түбәнәйде, әмма алдан яңа ел бәйрәмнәре. Масса күләмле чаралар декабрь уртасыннан башланачак. Бу чорда контроль ничек оештырылачак? Хәбәрчебез материалында. Бүгінгі күнде 236 чоллылы медицина күзәтү астында шәһәрдә бер провизор госпиталь, ягышлы авырлар хастаханәсе эшли. Яңа ел алдыннан чоллы хакимият эшмәкәрләр белән очрашырга һәм аларны QR-кодларны тикшерү, бигрәк тә сәүдә үзәкләрендә куркынычсызлык чараларын һәм контрольны көчәйтергә чакырырга ниятли дип билгеләп үттеләр мэриядә узган аппарат киңәшмәсендә. С выездом на место посмотрите, готовы ли они организационно, технически все эти работы организовать. То, что Новый год, требования планку снижать не будем. На этот счет ни у кого никаких сомнений Ильгизар Габдулхаликович быть не должно. И ваши сотрудники должны быть оперативные, мобильные. И наши соответствующие надзорные контрольные органы свою задачу должны выполнять. Шул ук вакытта Роспотребнадзор шәһәр предприятиеләрен тикшерүне дәвам итә. 20 оешманың 12-сендә хокук бозулар ачыкланды. 3-сендә мәҗбүри вакцинация турындагы карарга колак салмаганнар. В 3 предприятиях это Агроторг, магазин «Пятерочка» по адресу Дружбы народов 19, индивидуальный предприниматель Садыков, суши-бар «Бонзай». И в клинике «Здоровая семья» были выявлены нарушения постановления номер 7 об обязательной вакцинации сотрудников. По Агроторгу и по Садыкову приглашены для составления протоколов на 6.3, часть 2. И клиника «Здоровья семья» материалы переданы в суд для принятия соответствующего решения. Моннан тыш киңәшмәдә шәһәр мэры барлык масса күләм чаралар үткәргәндә, бигрәк тә мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында җәмәгать һәм янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү мәсьәләсенә игътибар итәргә кушты. Яңа ел программалары 13 декабрьдән башлана. Беренче чыршылар Сидоровка бистәсендә һәм энтузиастлар бульварында ачылачак. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстанда соңгы тәүлектә коронавирус инфекциясы йоқтыруның 187 яңа очрагы ачыкланган. Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәтеннән хәбәр итүләренчә, 66 кеше хастаханәгә озатылган, 121 кеше өендә дәвалана. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 21 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 13 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 40794 очрагы билгеле. Аларның 33849 терелгән, 41 узган тәүлектә. Көтәсе күп калмады. Шартлау нәтиҗәсендә зыян күргән 48-20 йортында яшәүчеләр яңа елны яңартылган фатирларында каршы алачак. 5 катлы йортны торгызу эшләре ахырына якынлаша. Бүген шәһәр мэры Наил Мәхдиев 11-нче подъездагы ремонт эшләре белән танышты. Теманы хәбәрчебез Лилия Хабибҗанова дәвам итә. Молодцы, ребята. Спасибо вам за работу. Спасибо вам за внимание. Шартлаудан соң йортны кыска вакыт эчендә торгызып булыр дип күбесе уйламагандыр да. Фаҗига булганына ай ярым вакыт үтте. Башкарылган эшләр шактый. Мэр әйтүенчә, яңа ремонт хәтта таләпчән шәһәрдәш күңеленә дә хуш киләчәк. В разы лучше, чем у них содержалась квартира. По некоторым фотографиям мы видим, не только по фотографиям, по факту. Такая квартира так не содержала, как мы сегодня ее сделали. Практически мы новые квартиры после ремонта передаем. Шартлаудан зыян күргән бөтен фатирларда да пластик тәрәзәләр, батареялар урнаштырдылар. Линолеум җәйделәр, обойлар ябыштырдылар. Хәзер юыну бәдерә бүлмәләрен тәртипкә китерәләр. Төзекләндерү эшләре 20 декабрьгә кадәр тәмамланырга тиеш. На этой неделе мы начинаем уж установка сантехнического оборудования, натяжные потолки. И к концу недели, двери внутренние, как вы были, это заказная позиция оказалась, выбрали те двери, которых нет наличия, заказали. В среду обещают, но до конца недели мы полностью, все субботы и воскресенья здесь работают. До конца недели мы должны все отделочные работы завершить. Шартлаудан зыян күргән фатир хуҗаларының бер өлеше әлегә КАМАЗ тулай торакларында тора, икенчеләре туганнарында яши. Яңа елналар үз фатирларында каршы алачак дип ышандыралар. В их истории, в истории их семей проведем новоселье. Приедем, посмотрим,
Я думаю, это будет хорошим событием в их жизни, в нашей деятельности. Кечкенә шәһәрдәшләр дә игътибарсыз калмаячак. Зыян күргән 3 подъездда яшәүче 28 баланы мэр ялкысына чакырачаклар. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Милләтара аралашу проблемаларын ничек хәл итәргә? Иң беренче нәрсәдән башларга бу һәм башка сорауларны мәдәниятләр диалогы мәдәни мәгариф проекты кысаларында узучы фәнни конференцияда карадылар. Мондый төр очрашулар Чаллы дәүләт педагогика университеты һәм Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы белән берлектә инде 5нче ел рәттән уздырыла. Тулырак киләсе материалда. Татарстан күп милләтле республика. Милләтара аралашу проблемалары бүген аеруча игътибар үзәгендә. Казак университеты доценты Нәргизә Балтабаева татарлар һәм казаклар өчен уртак китап бастырып чыгарырга хыяллана. Татар теле казак теле белән охшаш. Элек ике милләт арасында элемтә нык иде ди доцент. Хәзер исә халыклар арасындагы элемтә өзелгән. В начале 20 века все наши казахские религии, да, у нас, например, Ахмед Байтурсунов, Абай, их всех стихи, например, первым слышали в Татарстане. У них они все учились в татарском молле. Мәдәниятләр диалогы проекты кысаларында халыклар арасында элемтәләрне ныгыту, аралашу проблемаларын шишу, мигрант балаларын укыту мәсьәләләрен хәл итү бурычлары куелады. Бүгенге көндә Чаллы дәүләт педагогика университетында Төркмәнстан, Үзбәкстан, Казакстан, Таҗикстан, Эквадор һәм Мисырдан 300-дән артык студент белем ала. И мы должны быть готовы к тому, что часть школьников, которые сядут за парты наших средних общеобразовательных школ, очень плохо будут знать русский язык. Поэтому на базе Набережно-Челнинского государственного педагогического факультета у нас функционирует кафедра русский язык как иностранный. Это определенные специалисты, которые готовят. Мы будем проводить повышение квалификации учителей, которые будут готовы к приему таких детей. Халыклар милләт ягыннан бай булган сайын мигрант балаларының адаптациясе һәм социализациясе проблемасын хәл итү системалы рәвештә булырга тиеш дип саный галимнәр. Икенче яктан, полилингваль уку йортларында белем бирү мәсьәләләре дә калкып чыга. Проектның төп асылы нәрсәдә? Төп асылы күп милләтле Татарстан шартларында мәдәниятләрнең үзара аралашуын, үзара бер-берсен үстерүен һәм инде балалар арасында бер-берсенә карата нинди милләтеннән булуына карамастан, нинди диндә булуына карамастан үз ара хөрмәт, бер-берсенә булган хөрмәт тәрбияләү. Фәнни конференцияләр нигезендә урта һәм гомум белем бирү учреждениеләрендә уку-укыту үсеше программасын төзү карала. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Яңа елга кадәр аз гына вакыт калып бара. Бу Удмуртия күргәзмә үзәгеннән яңа ел ярминкәсенә барырга вакыт дигән аңлата. Шоуларына деликатеслар, кием-салым һәм әлбәттә бәйрәмгә бүләкләр көтә. Ерак көнчыгыштан кызыл улды һәм балык деликатеслары сайлау мөмкинлеге төрле эшлекләр белән сулгун рулеткаларында сыр тәкъдим ителә. Көнчыгыш тәмтымнары, җиләк-җимеш конфитюрлары һәм бал коллекцияләре. Туганнарыгыз һәм якыннарыгыз өчен бүләкләр турында кайгыртыгыз, оригиналь һәм гамәли сувенирлар, кухня өчен сау-саба һәм аксессуарлар, Вологдадан текстиль, Новосибирскстан табигый майлар, Кырым һәм Алтай бизәнү әйберләре. Салкыннарда сезне мамык эшләнмәләре, стильле куртка һәм баш киемнәре, тамбуф фунтлары җылытачак. Сатып алучылар арасында 1 килограмм улды һәм ярминкәдән бүләкләр уйнатылачак. Ярминкә 32-нче комплекс янында урнашкан Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда оештырылган. Сезнең исегезгә төшерәбез, коронавирус инфекциясе белән авыручылар саны арта. Прививкам ясатырга ашыгыз, чөнки ул вирусны йоктырмас өчен иң ышанычлы усул. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезгә уңышлы шатналар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Аттестационный пункт «Надежность» – проверка качества материалов из сварки разрушающим и неразрушающим методами контроля, а также аттестация сварщиков и специалистов сварочного производства «Панакс». Телефон 70 76 20. Кадровый центр «Работа России» информирует. Для тех, кто хочет найти работу, достаточно зайти на портал «Работа в России», заполнить заявление и прикрепить к нему резюме. Поиск вакансий будет проходить автоматически. Дополнительная информация 52 47 10.